Сәлем дуслар, Шаян ТВда иң музыкаль тапшыру, түймә тапшыруы. Тапшыруыбызда җиңү өчен түймәгә тиз басу гына түгел, яхшы кәеф, музыкаль эрудиция да кирәк әле. Башлыйбыз. Бүген бездә кунакта шәп татар эстрадасының моңлы һәм матур дуэты. Дуэт кына түгел, әле алар гаилә дә, Рамил белән Рамилә Хәйретдиновлар. Аларга ярдәмгә без Сәйлән фестиваленең ярым финалистларын чакырдык. Ул да булса Эмилия Галимҗанова һәм Зәлинә Ибраһимова. Безнең беренче турыбыз арттан алга дип атала. Хәзер безнең катнашучыларыбызга без җырлар тыңлатачакбыз. Ләкин аны кирегә уйнатып, инде аларга дөрес җавапны белергә кирәк булыр. Бер әзер булсагыз, беренче композиция игътибар белән тыңлыйбыз һәм белергә тырышабыз. Әзгенә әлгермәделәр, әзгенә. Мин Бәлеш. Җырлый. Гүзәл Уразова. Гүзәл Уразова. Үзегенә җырлый, үзегенә дөрес. Юктыр. Үзегенә җырлый. Үзегә? Әйе. Юк, Илдар Хәкимов басып тора, Бейп тора. Гәрчә җырламасы да Илдар Хәкимов клипта булырга тиеш. Әйе. Әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйк әле, иштик әле. Эмилияның да белә бугай, хәрәкәтләрен дә белә бугай. Бергә ноль исәп, икенче композицияны тыңлыйбыз. Марат Яруллин, Эльмира Нагимова, аларның дуэт җырлары, бик хит җырлары. Исемнәрен онытып ничек әле? Соңгы бию. Әйе, соңгы бию дип аталай. Жауап кабул ителде, әгәр башка вариант булмаса сезнең... Юк инде, Рамилай. Юк, җырның исемен ул әйтте, мин исемен оныттым. Әйдәгез, тыңлап барыйк, әгәр дөрес булса, сезгә бер бал. Мин үзем дә аңлашып җиткермәдем, берсе генә әйткәндә. Мотивтан уфалдан әле. Biz алып барган күп кенә бәйрәмнәрдә, күп кенә чараларда без ул җырны инде күбесенчә куябыз салмак биюгә. Шуңа күрә бит әле алып баручылар, сез бит җырчылар гына түгел. Шуңа күрә шуннан искә төште. Исәп 2-0. Дәвам итәбез, әйдәгез, өченче композицияны белеп карыйбыз. Ничек? Су буенда. Су буенда, пущак яна. Шулмы? Кем куабызга? Илсия Бәдретдинова. Илсия Бәдретдинова. Монда 2 кеше җырлый кебек миңа. Әйе. Дуэт җыры сыман шикелле. Тагын тыңлайлабыз инде. Әйе, ашыкмый әйдәгез. Әйдәгез. Бәлки су буенда. Илсия Бәдретдинова җырлый, точно. Кем беләнде? Ире белән хатын шулай ук. Ир белән хатын. Илсия тавышып китте. Илсия Бәдретдинова белән Илнур Калахметов белән ир белән хатын булгач кем? Шулай ук мәҗлесләр алып баралар дип әйтик инде. Шулай ук җырлыйлар. Шәрифҗановлар. Түгелме? Кемне? Шәрифҗановлар. Шәрифҗановлар. Җыры, мәсәлән ди.
Тыңлай алабыз, Мотив бойынша жетмес жиде ғымыр. Шо бұлдыра тейіш. Алар яңа жырлар бар? Жиде ғымыр. Иә, жиде ғымыр деген жырлар. Жиде ғымыр деп аталады. Иә. Нешек жетмес еді жиде ғымыр? Йо, Жиде ғымыр деп аталады. жетмес кебек, жиде ғымыр деген сөздер бар. Есте қалды, Есте қалған, иә. Мотив шондайра. Айдегіз, алайса біз дұрыс жауап тыңлайбыз. Әзір. Нәрсе эшлейбез инде. Без бу очракта сез бастыгыз Шарипжановлар дип җавап бирдегез бугай. Иә. Сез инде җырның исемен әйттегез. Без инде уйладык та сезгә дә бер бал, сезгә дә бер бал бирергә булдык. Һәм исәп эшкә бер әлегә. Һәм әле безнең биреннәребез тәмамланмады. Хәзер тагын тыңлап карыйбыз. Бас иде. Біздің Рамиля бик матур гына елмайып утыра, әллә юк. мотивтан аңлашылды. Біздің жыр, Рамиля һәм Рамил Хәлетдиновларның «Қадірлім» деген жырлары. Бик әйбәт дуэт дип беләм мин аларны. Бик әйбәт, үзләре дә әйбәт, жырларлар ничек. Ничек әле ул, ничегрәксең әле ул җыр, ничегрәк әле ул? Қадірлім, қадірлім, иң қадірлі күз нұрым, йөрәгемнең түрләрендә син генә ғазиз ярым. Қадірлім, қадірлім, иң қадірлі күз нұрым, Йөрәгемнең түрләрендә син генә ғазиз Шаян ярым. табай. Рәхмәт. Шулай булып калсын. Яратабыз да инде менә. Ялган булса да барыбер рәхәт. Дөрес микән? Дөрес микән? Әйдәгез тыңлап карыйк әле. Бик дискотечный булып чыкты бит әле бу җыргыз сезнең. Дүрткә бер исәп, дүрткә бер. Нокаут. Әйдәгез без. Юк, сез бу очракта көндәшләр. Монда керешергә кирәк. Әйдәгез сезгә дә әзрәк кенә заряд җибәрәбез әзрәк. Безнең чөнки бер бирембез калды әлеге турыбызда. Әйдәгез шуны тыңлап карыйк. Оп. Рамазановлар. Син диеп. Өзле үзеге. Әйе. Зәлиндә җырын белә. Субханалла. Син дип атала җыр, Рамазановлар, шулай ук дуэт, шулай ук бергә җырлыйлар. Тыңлый алабыз һәм кушылып җырлый алабыз, әгәр дә шул булса инде әлбәттә. Сезнең өчен бик кат төзелгән иде үзәгем, дөресен генә әйткәндә, инде хәзер бераз гына тынычландым. Фәрит, сезгә бал, исәп 4-кә 2. Әлегә шундый исәп белән, шулай ук бергә без киләсе турга күчәбез. Киттек. Гомумән һәрбер артистка халыкның нәрсә әйткәне бик тә мөһим, аеруча үзенең җырлары, үзенең клиплары турында. Менә инде безнең турыбызда халык нәрсә дигән дип атала. Хәзер инде безнең командаларыбызга экрандагы барлыкка килгән реаль комментарийларга карап җырны белергә кирәк, башкаручыны да белергә кирәк. Беренче ачкан комментарийдан беләсез икән сезгә 3 бал сезнең исәпкә, икенче комментарийдан беләсез икән 2 бал һәм соңгы 3нче комментарийдан белсәгез исәбегезгә 1 бал гына өстәлә. Гомумән белмәсәгез бер нәрсә дә өстәлмәгез, борчылмагыз. Беренче комментарийда безнең Адыская 5 шундый атлы бер кулланучы. Клип получился очень классный. Просто бомба. Танцоры просто молодцы. Сногсшибательно, восхитительно. Кошечка-милашка деген. Танцевальная группа отработала супер, молодцы. В клипе все, что нравится девушкам. Сладкое, котята, цветы. Для любви и весны нет понятия языка. Есть душа, сердце и замечательное чувство радости, вдохновения и созерцания.
Мен білмеймін. Кошечкалар белән, Кошечкалар белән. мәшәләре белән Дилән Нигъмәтуллина бер клибы бар иде. Шу түгел микән? Җырның исемен белмим, менә ниндидер шул бер клибын Анда хәтерлим. шешекләр бармы саңа шешек? Чәчәк мәшәләр булгач, чәчәкләр булырга тиеш инде. Ишо дип белим. Мәшләр булгач. Сездә вариант юкмы? Әйдәгез, алышабыз тагын берсен. Менә монда юзер, тагын бер юзер Бу яза. егет кеше җырлый, как он поет дигән инде. Ути-пуси, боза мой. У меня от просмотра клипа поднялся уровень сахара. Я тоже не знаю татарских языков, но мне нравится, как он поет. Он прекрасен даже с цветами. Я так обожаю тебя. Ты лучший талантливый певец. Я тебя очень люблю, очень сильно люблю. Ты неотразимый, идеальный. Дреды с ромашками. У-у-у. Дреды с ромашками. Илнат Фархулин түгел микән? Дредлар, именно, Линат Фатхулин. Ромашкалар белән. Монда дредлар белән кем йөрде соң инде? Дред нәрсәсен ул? Миндә шуны сорамакчы дред. Менә кызлар беләдер. Алматыгыз әле, Эмилия. 90 еллы балалар. Дредлар нәрсә ул? Алматыгыз әле. Нәрсә дред? Нәрсә дред белмисезме? Косичка шундай. А косичка шундый. Чәченә шундай афро Элвин дред. инде. Элвин Грейдер. Косичкалар шундый белән булгач, чәчләр шундый булгач. Якынайдык. Безгә хәзер җырын гына беләсе килде. Димәк Элвин Грей. Ага, кошечка. Бәлки соңгысын ачабыз, идек соң. Идек соңгысын ачабыз. Ачабыз соңгы комментарийны. Тек монсы бигүк мөкиббәл китеп язмаган. Студийный клип на тройку лучше на природе надо было сделать, просто снимали зимой, я так понял. Ничего не понятно, но клип супер. Мне не особо зашло, так как для меня лучше сделать в природе. Вот так. Елвингарының ниндидер җыры инде. На свежем воздухе, чем в помещении. Зачем-то руки, суши на глазах, лицо вылезает из еды. Студияда булса, аның соңгы клибы, Элвин Грейның соңгы Ашмагы клибы. Юк, аның соңгы клибы чыкты. Яз. Әйе, Яз. дөрес. Яз килә, безгә мәхәббәт бир. Әйе. Шул җыр, дөрес. Башка җырларын да. Әйе. Чөнки аның соңгы клибы, аның Как раз анда Бөтен чәчәкләр, клипларында ромашкалар. Элвин Грейның бөтен клиплары ул урамда төшерелгән, кызыклы, матур, зәвыклы. Ә монда инде ул артык расходланып тормаган, чыгымлар итеп тормаган. Киресенчә бит инде. Аптырамаган инде ул, дөрес эшләгән ул. Менә соңгы клибы, шул соңгы клибы. Соңгы клибы. Әйдәгез, карыйк, дөрес җавап яңгырады микән монда, юк микән? Мәшәләр кайсы мәшәләр? Кызлар белән мәшәләр була. Әйдәгез, икенче бүрем биремгә күчәбез һәм беренче комментарийга игътибар итәбез. Искиткеч матур табигать. Җырында да матур. Төсләре, геройлары, пейзажлары карап туймаслык. Үзен дә шибәр, җыр өчен әниңә рәхмәт. Природа Татарстана чем не Швейцария или Карпаты? Ришат Төхвәтуллиндер бу. Бас. Җырның исемен белмим. Бас. Иршат Тухватуллин, Чөнки табигать. аның гадәттә җырларны әниге яза. Авыл турында Авызларында. исеме ничек? Авыл турында Соңгы бәлки. Карамалы гыбейме? Карамалы Гөбәйнең клибын искә төшерсәгез, анда Карамал габай түгел. Соңгы җыры нинди? Карамалы Гөбәй ул гомумән кызык клип. Мәтәү тамак. Мәтәү тамак. Әйе. Әйдәгез, тагын ачык әле. Минем туган авылым, рәхмәт. Елаттың. Уф, Аллакаем, бу төшмә әллә чынлап шундый хәлгә очрадыңмы, балакаем? Әйе. Кемдер борчыла. Мәтәү тамак. Мәтәү тамак. Уларда бик каты теге төрле мажаларга очрап, әмма дә ләкин монда природа Татарстана дигән, Мәтәү тамак ул мин белгәнемчә Башкортстандагы авыл. Һәм төшерелүе дә аның Башкортстанда булган. Бәлки. Әйе. Дөрес җавапны гына карыйбыз.
исәп 4-кә 1. Исәп 4-кә 1 әлеге турда һәм безнең тагын бер биремебез калды әле. Әйдәгез, беренче комментарийга күз салыйк. Очень проникновенно и искренне. Никаких надоевших тыц-тыц. Просто шикарный голос, шикарная игра на инструменте и очень мелодичный татарский язык. Оказывается, татарские песни могут быть современными, красивыми и лиричными, а не копипастой однотипных мотивов. В этой песне я вам верю. Более того, хочется ее слушать и слушать, хочется знакомиться с вашим творчеством. Пожалуйста, держитесь этого курса, ведь так хочется слушать и влюбляться в качественные песни от любимого исполнителя, а не пролистывать с раздражением типовуху. Сіз шынлап булдыра аласыз, ышанам сезге. Мин ойлайм, бұл Марат Яруллин түгел мекен? Марат Яруллин түгел мекен? Әжірі. Минем сірім? Минем сірім, ул... Бәлки түгелдер дә. Юк, сіз жауабы қабыл еттік біз, қошама. Әдегіз біз шулай да комментарийларыны ғына Қарап шайық. тезгіне қарап шайық. Хорошая песня, не так хочется современных модных, ритмических, быстрых песен в исполнении. Ага. Пока он молодой и красивый. Пока молодой и красивый. И еще не состарился, Камдарбек Барчала. И именно татарских современных песен на манер Элвина Грея, например. Әдәби татар телендә җырламаучылар сәхнәгә менде инде хәзер. Элек камил сөйләмгә ия булганнар гына телевидениегә үтәләр иде. Илсөя дә мишәр, әмма җырларына ул мишәр диалектын ташымый. Яшерәмен урынына яшерәмен дип шундый матур җырны быздым. Инде ишенче комментарийны укыгач, 100% Марат икәнен 100% моның белән килешәбез. Шулай да әйдәгез күз салып алыйк инде, карап алыйк. Süzmezsin deyip yaktılar, yaşarımın gözüm. Bana tek sen yazman tatlılar, saklıyorsa yüzüm. Sen süzmezsin deyip yaktılar, yaşarımın gözüm. Bana tek sen yazman tatlılar, saklıyorsa yüzüm. Benim senem olmazlı sözler, benim senem olmazlı gözler, benim senem olsun gözler. Бигрәк сихрли торган җыр икән бу. Бик матур җыр. Афәрин, беренче комментарийдан. Рамиля Залина сезгә тагын 3 балл өстәлә һәм бу турда гомум исәп 7-гә 1 җәмәгать. 7-гә 1. Я в шоке. Шулай итеп безнең соңгы тур калып бара һәм инде әйдәгез аңла мине турына күчәбез. Әлеге турда өлкәнрәк катнашучы экранга аркасы белән утыра, экранда җыр исемнәре барлыкка киләчәк. Икенче катнашучы әлбәттә аңа җыр исемнәрен аңлатырга тиеш була. Барысы да гади, ләкин өлкән катнашучының колагында, колакчыннарда, наушникларда музыка яңгырап торачак. 1 минут вакыт эчендә ничә җырны алар безгә әйтәчәкләр, шул хәтле исәпләренә, шул хәтле бал исәпләренә өстәләчәк. Башлыйбыз сездән, Рамил. Колакчыннарны кия аласыз. Юри генә. Туй! Юри генә. Юри генә. Кышкырга ярый, кышкырга ярый. Юри генә. Тал бүресе. Тал бүресе. Ничек? Тал Тал! бүресе. Тал бересе! Дөрес. Яратыгыз. Яратыгыз. Йөрәк! Яратыгыз. Йөрәк яна! Яратыгыз. Йөрәк! Яратыгыз. Ян! Яратыгыз. Ярат! Яратыгыз. Яратам! Тыгыз. Ярат! Яратыгыз. Ярат! Алга! Алыштырабыз. Мин башым. Алма кебек кызарма. Алма. Алма! Кебек. Берте! Алма берле! Кебек. Алма бертеге! Алма берле! Кебек кызарма. Кызар. Кебек кызарма. Алга! Килсин. Килсинки. Кил! Син. Килсин!
Кил син. Келсең, Болды. келсең, Болды, өзің болды. кел. Болды. Вақыт. Тамам. Ике генә булдымы? Эш булды. Без Эш булды? яратыгызны санадык, чөнки ярат сүзе сездән яңгырады инде яратыгыз. Миннән булмый. Инде Миңа 0 сразу. инде хәзер сезнең командага күчәбез. Хәзер сез колакчыннарны киясез. 1 минут вакытыгыз да башланды. Киттек. Күн. Юрий генә. Күн. Күн. Күп. Күнне. Күз. Күнне. Күнне. Күп. Не. Күнне. Алга. Яз на хәрефен. Кым сәгать. Кым. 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 Ком. Сәгате. Сәгате. Кым сәгате. Ага. Кәрие. Кәрие. Килә китә. Кәрие. Әнигә. Кәрие. Кәрие. Әнигә. Кәрие. Зәкәрие. Дәвам итәбез. Соңгы тукталыш. Соңгы. Ышып. Соңгы. Ышатырга. Соңгы. Онла. Кайта. Онла. Онла. Аңла. Онла. Алга. Гүл бакча. Алга. Юригене. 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 Юри. Юри. Гене. Кул шатыр. Кул Кул. шатыр. Кул шатыр. Вакыт. Тамам. Вакыт тамам. Ике сүз сезнең исәбегездә. Юрий генә. Инде әйе, Юрий генә сезгә дә чыккан иде, сездә Юрий генә белдеңме соң? Ягыда. Юрий генә икесен белдегез. Ә инде гомум исәпкә килгәндә, әйтергә микән, әйтмәскә микән? Исәпне әйтикме юк сезнең белән киңәшәм? Яки җиңүчене генә әйтикме? Исәпне. Исәпте дә. Исәпне дә җиңүчене дә. Исәпне әйткән җиңүче аңлашылачак инде. Димәк, исәп 8-гә 11 белән безнең инде Рамилә Залина командасы бүген беренче урынны яулый. Сез дә призлы урыннарда борчылмагыз. Инде кичкенә генә Шаян ТВ-дан бүләкләр тагын күп иттереп сезгә яңа җырлар, яңа хитлар һәм инде матур гаилә тормышы теләп, без инде сезнең белән дә саубулашабыз, тамашачыларга да киләсе очрашуларга кадәр дип әйтеп калабыз. Сау булыгыз!